Кыпсак ыруынан битинде. Бидин сыгыш бик алыс тарих төпкүлүнөн келе. Мына Отайыгынан һөйләгәндә, Отайдың Отаймархымның квартаһының баллары күп булган. Квартаһының баллары бере старшина булган, бере судья булган. Рамил Гыният улы Мәҗитов. Ул безнең авыл өчен, гомумән район өчен, республика өчен тәбәттән дөрес була. Бик күп эш башкарган шәхес. Аны белән без горурланабыз. И аны без котлайбыз. Ага битләйбез сәламәтлек, узын гомер, тагы да уңышлы эшен дәвам иткән. Аягына эшләһә, аны һәр бер коллектив яратты, шуны яхшы. Ул үзе коллектив ярата. Кеше белән эшләүнең устаһы. Кешелекле кеше. Кеше һине яратсын сен, һин дәүдә кешене үзең яратырга тиешең бит инде. Ул кешегә нык кагылмай, ипле. Ләкин аның һәр бер хүзе мәгънәле, төпле, грамотный. Үргәл авылын безнең авылы буларак нык караны. Менә бу матур юллар, күперләр, газ, алар бер районы. Телефонизация үткәрде авылда. Бик зур парламент иде, мәчетте халдылар. Авылда бик караны. Газ үткәрүгә только шуның ашы булды. Бөтен әле ошо көндә әйтәләр, Рамил булмаһа авылда ошо көндә бер газ булмас иде. Уны бөтен авыл яратты бит инде. Яратмаска гына ул бөтен ху хатын юк. Изгелек эшен авылга. Менә бер генә вакыйга мен бuna урман ягынан кайтып килһәм, бер әби утырды, Камила әби. Хәзер шул безнең ялга шашага бетеге зур күперләр. Шул Рамил халдырган күперләр. Күпергә килеп идем, монда туктады, мин ишәптем. Дуга кылып китәм, Рамилгә бөтен о җирдә колай ялана торган яхшы калмай. Менә бөтен авылга битте, инде яхшылык эшләр булды. Менә шулай итеп бөтен һәр кем ага рәхмәт ошо көндәләр. Аны ошо көндәләр бөтен хәтергә ала. Бу районда хожа булып эшләне. Глава булып. Миңа ага инергә бер туры килде. Йомыш белән. Безнең трактор җибәрелеп утыра иде. Максаттың территориясында бер трактор утыра Максат мәктәбенә. Бар һәм Максатка ана нигә бар главный гатинләр. Главныйга барһам, звонит, оламаныза хакта, бирәгә дә булаты. Шуның барып каракалга үзәү кастыме. Демек 40 елда трактористлар бригадиры булган кеше. Әйе. Еңә трактор биргәл тиешләрен ләбе. Коенде. Слышь, киләләр монда, беләме, иле китәр торганда. Хәбәр слышь була инде. İşte haklı geldi. Слышь, diyorum kıskırtı. Шулай биринде. İki ağayım, Reşit ağayımın adıra, benim ağayım. Evet, benim bildim, işe kaldı. Reşit ağayım. Yine ağayga 90 yaş var. 90 yaş. Ağayıma hiken 6 yaş. Benim bildim hikenge. Allah'a şükür. İtem zaklamayı. Evet. Edebi kustuğuna verin hem uzun ömürlü hanı. Amin. Allah Teala kongoldan imamdan nurlandırıp, soğan nurları bilen takvip alıp, bütün halk bilen otorite yaşayan Allah bilir. Amin. Onların izgelen görüp, soğan günü bilen şulmayan terayım. Havluhunlar, remanı bulunlar, onların kovanısını görüp, otorite yaşayan nasıl için. Amin. Rahmet ağay.